Котлыйбыз сине, туган телебез! Яңа матур сезон ачылышың белән! Шушы матур дулкыннарда сезгә кайнар сәламнәремне юллыйм, хөрмәтле минем тамашачыларым. Икенче бүлеге тантана итә сер дип кенә тапшыруында безнең сезон ачылышы концертыннан репортажыбызның. Безнең белән бергә булыгыз. Без һәрбер тапшыруны, һәрбер проектны зур мәхәббәт белән сезнең өчен эшлибез. Елмаеп көлеп, үзенең чыгышы белән бик канәгать булып безнең Эльмир э, чыга безнең сәхнә артына дип әйтергә дигән идем. Ничек кәефләр? Беренче тапкыр Уфада чәчәкләр бирәләр, бер, бу беренчесенә бик әйбәт. Э, эстафетаны тапшырдым, Аллага шөкер, тамашачы бик җылы кабул итте. Әллә чыннан да Уфа халкы яхшы булганга, әллә тәнәфестән соң булганга. Икесе дә, әмма дә ләкин беренчесе күбрәк роль уйныйдыр, чөнки безнең Уфадагы кебек тамашачыны бик күп артистлар, инде мин 8 ел буена сер дип кенә тапшыруын төшерәм, бөтенесе шушы сүзне сөйли. Чын күңелдән сөйлиләр. Безнең тамашачы бик җылы һәм рәхәт, шулай бит? Сер итеп кенә әйтергә кирәк, Алла бирса, тиздән бер 20 ел эчендә сольный концертым белән килермен. Шундый җылы тамашачыга. Әйдә, 20 елга сузма инде. 20 ел эчендә бер елда булырга мөмкин, 5 елда булырга мөмкин. Әйдә, без сиңа уңышлар телибез, чөнки миңа калса универсаль кеше син, әйме? Бик зур рәхмәт сиңа булганың өчен, шундый э, күп кырлы талантлы булганың өчен. Уңышлар сиңа киләчәк тормышыңда да. Кем киенергә? Әйе, озатабыз, озатабыз. Ничек барышлап күрсәтәбез, дуслар? Бик зәвыклы, сагындырып кына чыгышларын бүләк итә торган безнең яраткан сандугачыбыз, Башкортстан Республикасының атказанган артисты Фәридә Тимербаева әле үзенең чыгышын бүләк итә, дуслар. Әйе, безнең тамашаларыбызда төрле буынның күңеленә якын булган җырчылар, номерлар, чыгышлар без бар яклап та сезнең күңелләрегезгә хуш килсен безнең концертларыбыз дип тырышып эшлибез, дусларым. Безнең белән бергә булганыгыз өчен сезгә афәрин дип әйтәм. Туганнарны бүлмим бай фәкыйрьгә, һич тә бүлмим якын еракка. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда белеп торам, күпләрегезнең бик яраткан һәм сагынган җырчысы, Башкортстан Республикасының атказанган артисты Фәридә Тимербаева. Хәерле кичләр, Фәридә апа. Хәерле кичләр, хәерле кичләр. Күптәннән чыгыш ясаганыгыз булмагандыр мондый олы проектларда, әйме? Менә бүген нинди хисләр кичердегез шушы чыгышыгыздан соң? Әлбәттә инде ашкынып килдек, сагынып килдек, нинди тамашачыны, шуңа күрә инде хисләр шундый инде. Э, яхшы хисләр белән генә кайтабыз хәзер, Алла бирса. Үзебезгә канат өстәлеп, менә шул тиклем дәртләнеп э, чыгыш ясадык. Менә Фәридә апа, хәзер оныклар белән, балалар белән мәш киләсездер инде, әйме? Белүемчә, үз йортыгыз белән торасыз шәһәр читендә. Көнегезне ничек уздырасыз? Менә бер көнегезне сөйләп җибәрегез әле безгә. Көн җитәме дип сора. Әле ярар, мин әйтәм, төнне биргән Аллаһ Тәгалә. Төнен бирмәсә, Көне төне эшләгән булыр идек. Чөнки дә бакчада да эшләргә кирәк, өйдә дә, йортта да эшләргә кирәк, концертка да кайдадыр барып кайтырга кирәк. Шуңа күрә менә болай менә бер-берсенә үрелеп кенә бара ул. Көн буена минут та тик торырга вакыт юк. Шуңа күрә оныклар да Аллага шөкерләр. Алар белән инде э, булган көнне Бөтенләй белән күңелләр яшәрә, шуңа күрә э, аларга сәламәтлек, Алла бирсә. Мәш килеп яшисез инде. Һәм шуңадыр да инде безнең Фәридә апабыз һәрвакыт шундый зифа буйлы, зәвыклы итеп киенә ул. Э, бик ярата ул шулай ук әйме матур киемнәр карарга, киенә белергә. Бу шулай ук миңа калса хатын Без синең белән бер төрле бит инде. Серләрне ачабыз хәзер Фәридә апа белән, әйме? Әйе, әйе. Бу чынлап та хатын-кызның күңеленә кирәк әйбер дип уйлыйсыздыр, әйме, Фәридә апа? Менә күңелне күтәрә бит, матур әйбер карап кайтсаң да, кәефләр күтәрелә. Настроение булмаганда, кәеф булмаганда чыгып китәсең дә, магазинда йөреп кайтсаң кибеттә, шуннан инде э, ниндидер матур әйбер күрсәң дә чыннан да күңел күтәрелә, шулай бит. Бөтенләй икенче кеше булып кайтып керәсең өйгә. Әлдә әгәр дә инде нидер алып кайтсаң, анда инде бөтенләй бәйрәм. Мин бу өзекне үземнең тормыш иптәшемә күрсәтәм әле, Фәридә апа. Мин генә түгел, ә менә нинди безнең э, атказанган артистларыбыз менә шушы яшьтә шушылай итеп үзләрен тота беләләр һәм шулай матур итеп киенә беләләр. Һәм шушы аларга бик зур Этәргеч булып тора кибетләрдә йөрү. Хатын-кызлар барыгызга да кагыла, әлбәттә. Рәхмәт сезгә, Фәридә апа. Һәрвакыт шундый чибәр булганыгыз өчен, матур һәм ачык талантлы булганыгыз өчен. Зур рәхмәт. А, рәхәтләнеп көлешәләр, а, салкын сулар сибешәләр, а, нәфкать кенә моңая. Нигә моңая соң ул? А, чөнки ул бүген рульда. Сезнең каршыгызда, хөрмәтле тамашачылар, безнең яраткан җырчыбыз, кабатланмас Данир Сабиров. Ничек хәлләр, Данир? Бүгенге тамашада чыгышың белән син канәгатьме? Әйе, Уфа тамашачысы дерә рәхәт. Шундый сүз бармы сездә? Дерә рәхәт, дерә. Дерә, бездә бар бар дерә. Вот. Дерә әйбәт булды. Башта барыбер борчылыбрак тора идем, но дерә әйбәт булды. Синең менә табигатьтән биргән талантың, миңа калса сәхнәдә син беркайчан да югалып калмыйсың. Гөл менә шаян юлларны табып, шаянлык белән чыгып китә аласың. Булдымы синең гомумән берәр иҗатыңда шундый мизгел, менә белмәдең син ничек юмор белән чыгып китергә, вот каушадың и все. Андый вакыт булган иде. Юмор күрсәткәндә инде ялгышсаң да әле чыгып була ситуациядән. Ә менә бер булганы бар, лирик шигырь сөйләгәндә. Шоп сүзләрен оныттым да, анда инде җитди генә әйттем, хөрмәтле тамашачылар, алкышлап алыгыз әле, сүзен оныттым мин әйтәм, ачуланмагыз дип әйтеп бирдем дә, аннан кемдер сәхнә артыннан бер сүзен әйтеп җибәрде дә, чыгып киттем колеядан, ана китте әйбәт кенә. Ярый, бу бит ничек бар шулай? Бу теге чынбарлык. Э, бер кашан да андый хәлләр бүтән кабатламас, кабатланса очып китү юллары булсын. Э, мин беләм, социаль челтәрләрдән күзәтеп, Данир, сез шул хәтта шушы туган телебезне саклап калуга күп көч кертәсез гаиләгездә дә. Хәтта ки этегез дә сезнең татар телендә аңлап күнегүләрне эшли, әйме? Озак булдымы бу процесска өйрәтү аны? Ну, э, монда инде бу минем генә тырышлык түгел. Э, монда кинолог егеткә дә мин таләп иттем, чөнки үзем гастрольдә булганда да, э, ну, башта татарчага өйрәттек, аннан кеше телләреннән ким булмасын дип, русчасын да керт өйрәттек инде. Бер 5-6 ай булгандыр өйрәтүе. Аннан соң инде сеңгән инде аңа. Хәзер бер айдан соң искә төшерсәң дә эшли, үти. Субханалла, күпләр бәлки социаль челтәрләрдә утырмыйдыр бүгенгесе көннең ниндидер шундай ыгы-зыгылары белән, әмма дә ләкин мин инде күзәтеп сокландым. Данир Сабировның эте татар телендә аңлый һәм күнегүләр эшли. Бу, әлбәттә, дуслар, нишләп эт турында сораштыра бу Роза Хәйруллина дип бер дә аптырамагыз. Минем бу сорауларым аркылы э, сезгә аңлатасым килгән иде, Данир Исламбай улының ничек татар теленә мәхәббәтен шушы үзенең э, дөньясындагы тәрбия, хәтта ки эткә тиклем татар теленә өйрәнгән дип соклану хисләрен генә белдертәсе килгән иде. Э, яңа программага яңа сулышлар белән аяк атлагансыңдыр. Кыскача гына, яңа программада нәрсәләр көтәчәк безне? Программада бары тик, э, бары тик дип әйтеп булмый инде, но юмор күбрәк була. Гадәттә минем инде 15-кә э, якын җыр була программада. Былтыр ничектер күпчелек тамашачы юмор күбрәк кирәк, барыбер сине, сезне юморист буларак, сезнең фишкагыз юмор дигәч инде Быел бары 9 җыр гына, калганы юмор. Бары юмор, шуңа күрә программабызны да атадык, җырчы түгел, юморист дип. Алмагачлар чәчәк ата майның унбишләрендә. Алмагачлар чәчәк ата майның унбишләрендә. Алмагач чәчәге кебек минем дус-ишләрем дә. Алмагач чәчәге кебек. Безнең нурлы, үзе чибәр, үзе элегант, мин инде Башкортстан Республикасының иң безнең Шикарный дамаларның берсе дим инде. Айгөл Габдуллина! Рәхмәт, Роза, рәхмәт сиңа. Үзең дә шундый юксың, Роза. Әле әле синең, сиңа карап, синең образларына карап, без менә көч алып, тагы да, тагы да матурланырга без менә мин синең һәрбер социаль челтәрләрдә дә сторисларын көтеп торам инде. Ничектер дәрт кереп китә, менә беләсең, күңелләр ачылып китә. И менә мотиватор кебексең син безгә. Рәхмәт шундый булганың өчен. Роза, менә беләсеңме, бу теге бер-беребезне мактау булмасын, менә синең шушындый сүзләреңә рәхмәт. Чөнки һәрбер хатын-кыз Икенче хатын-кызга менә мондый сүзләр әйтә алмый. Э, күңелендә җылылык, күңелендә яктылык булган кеше генә башка хатын-кызга шундый матур сүзләр, матур теләкләр әйтә ала. Рәхмәт, Роза, сиңа. Үзеңә рәхмәт, субханалла, машалла дип кенә әйтеп куям. Айгөл, синең иҗат, э, туган телдә иҗат юлыңда бу ничәнче концерт ачылышы икән? Чутладыңмы гомумән? Мин 16 э, ел эшләгәч туган телдә, димәк, 16 концерт ачылышы. Синдә Азат Гөлнуровичтыкына караганда да күбрәк сезон ачылышы була, син чөнки анардан да иртәрәк эшли башладың. Әйе, ну, тамашачыларыбыз белә бит, мин туган телнең икенче атнасында килгән идем. Шуңа күрә 16 ел китте, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Бу каналга тугрылык, бу эшкә тугрылык, Айгөл. Менә нәрсә белән аңлатасың син моны? Әле бит инде синең гөрләп бизнесың бар, әйме, гаиләң инде. Ә барыбер дә туган телдән син китмисең, син аның белән нык кызыксынасың һәм эшләвеңне дәвам итәсең. Ул, беләсеңме, ул бит инде үзеңнең ниндидер э, ул балаң кебек бит, Роза. Әйтәм бит, беренче көннәреннән үк туган телең башлап җибәргәч, ул Менә ул шулкадәр үземнең, минем күңелемнең түрендә бит ул туган тел. Туган тел турында миңа берәр кеше начар сүз әйтсә, мин ябышам шундук. Менә үз балаңа бит чит кеше начар сүз әйтсә, син бит аны яклый башлыйсың. Менә мин дә шулай ук. Туган тел минем күңелемдә, туган тел минем йөрәгемдә, туган тел ул минем акылымда. Кая гына китсәм дә, кая гына барсам да, мин һәрвакыт туган тел белән. Шуңа күрә э, туган тел ул минем тормышым. Минем тормышым ул. Бик зур рәхмәт. Без дә синсез э, һич тә күз алдына китерә алмыйбыз э, туган телебезнең әлеге тормышын, киләчәген. Шуңа күрә киләчәк елларда да бергә матур итеп эшләргә насыйп булсын. Алай ук сиңа комаучаламас идем, әйме? Әмма дә ләкин мине мәҗбүр итәләр. Барып хәлләрен сораш инде шуның диләр. Филипп, я сейчас занят, у нас концерт. Да, в Уфе. Я сам перезвоню. Менә шундый бит инде текәдән дә текә үзе. Киркоров шалтырата. Әйе. Нинди соравы бар? Акча юк ди, бер 5000 биреп тора әле ди. Бурычка. Мин аның гадәтенә өйрәндем инде. Ул ала да бирмей. Менә бит. Филипп Киркоров үзе Рөстәм Хасановка мөрәҗәгать иткән бурычка 5000 акча сорап торырга. Бергә! Юк, бетмәсен авыллар, йортларда балкысыннар утлар. Чабышсын балалар, уйнасын гармуннар. Онытмыйк телебезне, искә алыйк нәселебезне. Саклыйк туып үскән җирләребезне. Мин Фаттахова Велиса апа булам. Кышкы чиянең авторы җырларның, Зәңгәр чәчкә күп җырлар, 130 мең җыр җырлана. Менә бу китапларым минем сезгә туган телгә бүләк итмәкче булам. Монда күп бүләкләр, котлау шигырьләре күп монда, җырлар күп, юморлар күп, шундый китабым бүләк Бик зур рәхмәт. Венис апа, сез үзегез шәхсән миңа моны бүләк иткәч, бәлки мин җырлый да башлармын инде хәзер. Ә җыр сүзләре дә бар бит инде монда. Венис Менә апа сезгә Фаттахова бүләк булды, дусларым. Бик зур рәхмәт сезгә. Ярар. Рәхмәт. Сау сәламәт булыгыз. Ришат Тухватуллин үзенең дәртле җырлары белән концертыбызны тагын да кыздырып җибәрде. Хоп, үзе дә бии. Аңа кушылып безне дә биисе килә, дуслар. Бәхетле гомерләр теләп җырлыйм алларыгызда. Матуррак булсын дөнья безнең барларыбызга. Бие, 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 тагын чишмә ага нурланып. Яшәгез кадер-хөрмәттә гомер буе зурланып. Ришат, син бит инде бик таләпчән, әйме, тавышка, акустикага, бөтен яклап, бөтен тавышның сыйфатына дип әйтәсе килә. Менә бүгенге концертта сиңа бар яклап та ошадымы сыйфаты үзеңнең чыгышыңның һәм тавышның, калганнарның? Әйе, әлбәттә, барсы да ошады. Иң ошаганы инде тамашачы. Уфа тамашачысы, андый тамашачы бер җирдә дә юк. Иң яраткан безнең тамашачыларыбыз Уфа тамашачысы. Шуңа күрә анда бернинди э, техник та, яклап та э, ниндидер җитешмәгәнлек булса да, тамашачылар аны компенсировать итәләр. Аларның җылылыгы, аларның алкышлары шулай бит. Ә менә үзеңнең тормышыңда бармы шундый Иң авыр чыгышың истә калган? Э, әлбәттә бар, төрле чаклар булды. Э, бер Иң иңе менә истә калганы. Төшеңә кереп хәтта ки куркыткан мизгелләр. Бер бер тапкыр Екатеринбург шәһәре шәһәрендә концерт алдыннан безнең э, аппаратура янды. Һәм бер сәгать буена тамашачылар тоткарландылар. Шул арада инде бик зур, авыр шундый кичерешләр уздырып, шулай борчылып, оборудование дә бик кыйммәтле бит, аның өчен дә борчыласың. Анасын тамашачылар 1100 тамашачы көтеп тора. Алар да теге зарланмасыннар өчен инде бик борчылып шулай итеп концертны уздырдык инде шулай да. Но иң борчылган концертлар шул булгандыр. Ә менә син шушы техник яклап борчылганда, синең кәефең төшкәндә, син үзеңне кулда тотып ала аласыңмы? Әллә теге буламы ул синең барыбер дә взрыв эмоций һәм коллегаларга да эләгә, юлда очраган кешегә дә эләгә? Юк, ул вакытта инде берсенә дә эләкми, э, чөнки анда тиз генә шушы хәлне чишәргә кирәк. Ә инде соңыннан нәтиҗәләр ясаганда, анда кемнең гаебе бар, ана шул кешегә инде эләгергә мөмкин, әлбәттә. Мин бик эмоциональ кеше, шуңа күрә инде иҗат кешесе башка төрле була алмыйдыр дип тә уйлыйм. Шуңа күрә Э, башта инде әйткәнемчә, без шушы мәсьәләне чишәбез, аннан инде нәтиҗәләр ясыйбыз. Ә үпкәне озак саклыйсыңмы син? Үпкә, үпкәлисеңме кешеләргә? Еш, еш үпкәлисеңме? Үпкәм булса да, мин тиз, мин борчылам нык итеп. Күп очракта борчылам да. И ул минем сразу биткә чыга, минем истә калмый. Мин үпкәне озак тотмыйм, менә шунысы әйбәт. Истә калмый. Тиз генә чыгарсаң, ул чынлап та яшәргә җиңелрәк шулай бит. Ну шулайдыр инде, башкасын белмим. Үземне э, шулай дип әйтә алам. Мин э, үпкәчел дип әйтә алмыйм, но э, борчылам, борчыла башлыйм. Менә кайбер чакта берәр нәрсә әйтсәләр, Шундый ошамаган сүз әйтсәләр инде, ул минем сразу йөзгә чыга. Ул минем кәеф төшү дә сизелә башлый. Әмма дә ләкин озакка түгел. Шунысы әйбәт. Җиңел генә син үткәрә беләсең инде, шулай бит? Җиңел булмаса да, аны үткәрә беләм. Ә ничектер нәрсәдер эшлисең, менә хәзер бит инде шундый заман аймы, кемдер ниндидер практикалар эшли, психологларга мөрәҗәгать итә, белмим анда, ниндидер медитацияләр эшли. Син нинди эш алып барасың үз эчеңдә? Мин медитацияләр белән шөгыльләнмим инде. Минем күп очракта ул йөгерү һәм фитнес, спортзал, волейбол. Менә спорт мине бик нык шушы стрессны үземнән чыгарырга ярдәм итә. Менә йөгерүгә. Менә Ришат, синең белән сөйләшеп туеп бетеп булмый, чөнки мин бер серне үзем дә әле үзем өчен дә ачыклап китәсем килгән иде. Бер интервьюларыңда ишеткәч, бу инде сер түгелдер. Синең шушы йөгерүгә карар кабул итүең, әйме? Белүемчә, син бит инде шулай ук үзеңнең туган якларыңда концерт куер алдыннан, я җәйге, син эләгәсең бәла-казага дип әйтик инде, әйме? Шуннан соң синең башың бик авырта башлый, әйме? Сиңа бик күп дарулар, табиблар язалар бит инде. Шуннан ниндидер бер белемле, үзеңнең бик хөрмәт иткән кешеңдер инде, сиңа, Ришат, бу таблеткаларыңны син алып куй читкә һәм сиңа йөгер. Врачлар әйттеләр, э, минем кан басымы проблема башланды. Ул инде беренчедән бик тыгыз концертлар графигы булганга, икенчедән инде мин шушы авариягә юлладым. Аны инде мин тамашачыларга сөйләмәдем, күрсәтмәдем. Һәм шулардан соң инде бөтенләй бер узгач, бер-ике айдан соң микән инде аякка баскач, бер концертта Әлмәт, Әлмәт шәһәрендә концерттан соң миңа инде кыен була башлады һәм мин скорый чакырттым. Шунда минем башланды проблемалар кан басым. Мин шундый проблем шунда гына белдем. Һәм врачлар әйттеләр, менә 5 килограмм дару, шуны көндә эчәргә кирәк, сәгате белән. Һәм инде минем бер яхшы дустым, ул спортсмен инде, ул әйтте, менә бу чирдән гомумән бер әйбер генә сине коткара ала. Ул кан басымы, ул образ жизни дип әйтик, аны теге үзеңнең менә шушы бөтен концерт эшеңне туктатырга кирәк, тынычланыр өчен. Но шулай да эшлисең килсә, сиңа бары тик йөгерү, аэробный бег ярдәм итә ала диде. Һәм мин шул көннән бирле инде хәзер 10 елдан артык һәм мин йөгереп йөгерәм. Аллаһ мең шөкер, менә үземне нормализовать иттем мин. Һәм ул привычкага әйләнде. Менә бит, бу бит менә шундый тагы да бер синең соклангыч сыйфатың, күпләргә мотивация булып барсын әле. Даруларын читкә алып, әй бит, йөгерә башларга кирәк, спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Син бит әле төрле шәһәрдә дә йөгерәсең, тик карап тормыйсың, әйме, бу, бу шәһәрдә кайда йөгерү урыны бар микән, ничек микән дип, трассада да йөгереп барасың дип ишеттем мин, әйме, үзеңнең машиналарыңнан төшеп калып, группа бара тора, син йөгерәсең. 10 километр ала китә дә, алар мине көтеп торалар инде. Мин шуны җөгереп килеп җитәм, аннары инде концерт алдыннан душ кереп, шулай. Ул шулкадәр бик яхшы әйбер, шулкадәр рәхәтләнәсең, эчке яклап үзеңне бушатасың ничектер. Һәм инде менә бөтен кемнәр кан басымы белән авырыйлар, аларга әйтәсем килә, иң яхшысы ул атлап йөрү, бәлки саф һавада аэробный йөгерү булырга тиеш. Һава сулап кына, бик көчәнмичә генә, бик зур нагрузка да кирәкми. Әмма дә ләкин 45 минут булырга тиеш кәмендә. Яратам, яратам син дип җанлатам, тик син генә йөрәгем түрендә. Исемең кабатлап, эзлимен сине төшләремдә. Хөрмәтле дуслар, безнең Туган тел телеканалының алып баручылары, алар инде уникаль талантлылар. Альбина Кильдярова шулай ук инде безнең башкорт татар эстрадасының бик моңлы тавышлы җырчыларының берсе һәм инде безнең Җырым сиңа кадерлем тапшыруның башкорт телендәге алып баручысы. Кемнәр белми исегезгә төшерәм, Альбина, хәерле кичләр. Хәерле сәгатьтә, Роза ханым. Бик яхшы гына, Аллага шөкер менә. Шушы концертларда барлык тамашачыларыбызны куандырып, үзебезнең тормыш иҗатыбызны күрсәтеп инде, Аллага шөкер, э, мизгелләребезне ачып җибәрдек. Альбина, синең менә үзеңнең шәхсән иҗат юлыңа да, э, әлбәттә, басым ясыйсы килә име? Быел менә яңа концертлар сезоны ачылып китте бит инде, һәрбер чыршы өчен дә бу. Син быел үзеңнең шәхсән концертың белән Уфаны сөендерергә чамалап торасыңмы? Әлбәттә, әзерләп йөрибез әлеге вакытта концерт. Менә минем биюче кызларым инде күпме генә э, номерларга биюләр куйдылар. Алла бирса, Алла бирса инде без Уфаларны куандырырга диеп өметләнәбез. Һәм инде бу кайчан булыры әле билдәсез, но где-то ноябрь айлары, декабрь айларына тырышабыз инде эшләргә. Альбина, менә синең тавышың шулхәтлек үзенчәлекле, шулхәтлек моңлы, шулхәтлек дөрес дип әйтәсем килә. Бу синең табигатьтән бирелгән, әлбәттә, моң әйбит. Һәм аңа кушылгандыр белемең әйбит, шулаймы? Бу инде, әлбәттә, минем табигатьтән килгән моң дип әйтергә кирәк. Мин вокал белемем юк. Вокал буенча укымадым. Шул тормыш сабаклары, үзебезнең инде булган легендар җырчыларны тыңлап үстем бала чакта. Һәм шуннан килгәндер дием. Әнием җырлый, әтием гармунда уйный. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда Альбина Киндиярова булды. Нигә, нигә, нигә өнемдә Йөрмисең бердәй, сөймисең әллә? Нинди җыр бүләк иттең? Син яңа җыр дип аңладым, Илшат. Әйдә, сүзне шулардан башлыйк әле. Иҗатыңнан синең. Э, сәлам, сәлам, дуслар. Әлбәттә, инде бу э, җыр яңа түгел, бу җырга инде елларым булды. Әмма бу җырны инде беренче тапкыр э, мин инде Уфа сәхнәсендә башкардым. Ошадымы үзеңә чыгышың? Канәгать? Ну, ничек әйтим инде теге э, артист кеше, мин беркайчан да үземнең чыгышым белән канәгать булганым булмады. Ну, син ничек читтән караганда ничек булды соң? Миңа бик ошады. Ә менә син үзеңне ничек итеп күрсәтәсең? Э, соңнан син видеога э, төшерергә берәрсен бәлки үтенеп сораган булсаң, әмма соңнан видеодан карыйсыңмы? Гомумән, ниндидер үзеңә нәтиҗәләр ясыйсыңмы? Нәрсә өстендә эшләргә, нинди хаталар өстендә эшләргә? Чынлап әйткәндә, менә элекке вакытта үземне һәрчак видеодан карый торган идем, тыңлый торган идем. Но азакы елларда нигәдер карамыйм, чынлап та әйтәм. Ну, сәбәбен әйтә алмыйм, ни өчен шулайдыр. Гомумән, Илшат, сиңа тормышта үз өстеңдә эшләргә, үзгәрергә авыр биреләме? Ничек әйткәндә, инде менә син дөрес әйттең. Элекке вакытта менә үземне видеодан карап, инде шул менә хаталар өстендә эшли торган идем, әйеме. Азак елларда теге, русча әйткәндә, нидер уверенность тудым микән, әйеме. Или теге үземне э, карап теге ничектер күңелен төшерәсем килми микән, шуңа әйтә алмыйм. Ә, икенче яктан караганда, әлбәттә, инде үзеңне э, э, записьларны тыңларга кирәк, записьларны карарга кирәк һәм инде үз өстеңдә эшләргә кирәк. Ул инде бик дөрес сүз һәм бик дөрес инде тәкъдим дип әйтәсем килә. Иҗатка кагылыш, ә болай тормышта менә ниндидер гадәтләрдән арыну, ниндидер сыйфатларны булдыру, нәрсәгәдер өйрәнү авыр биреләме сиңа? Ә, ничек әйткәндә инде, дөрес, ну, бик күп нәрсә авыр бирелде. Икенче яктан әйткәндә, ну, мин мин зарланасым килми, чынлап әйтәм. Барысы да яхшы. Барысы да яхшы да, анда яхшы булсын. Безнең Туган тел телеканалының Татлы тел проектының тапшыруының алып баручысы Илшат Яппаров булды. Был тормышта мин яратам, яратмай мөмкин түгел. Йәнем моңлы һандугастай, гел йырлап, йырлап тора күңел. Хөрмәтле дуслар, концертыбыз кызганнан кыза бара. Әле яңа гына Рәфис Ярусин да шулай ук бик матур җылы чыгышы белән тамашачыларның күңелләренә хуш килде шикелле. Рәфис, үзең ничек хис иттең чыгышыңны? Рәхмәт, ысынлап та тулкынландырды. Менә ошо тулкынландыруларды җиңеп чыгып, бүгенге көндә менә матур концертта матур итеп чыгыш ясадым дип әйтә алам. Әйтергә кирәк бит инде, Туган тел телеканалы, әлбәттә, яңа концертлар сезонын ачып җибәрде, әйме? Һәрбер артистның да сезнең менә быел ничегрәк иҗат юлы, яңа программа әзерләдегезме? Туган тел белән беррәттән менә мин дә инде үземнең шәхсән концертларыма әзерләнәм. Һәм дә инде менә бүгенге сыгыш ул икеләтә шундай көч өстәй, куәт бирә дип әйтәһем килә. Чөнки менә шундай сыгышлардан һуң дәртләнеп, тагы ла яңа йырлар өстендә, яңа иҗат өстендә эшләй кала төркем. Димәк, менә минем аңлавымча, Рәфис, шушы тамашачыларның сиңа булган мәхәббәтен, алкышларын тою, Ул инде син үз урыныңда, син иҗатыңны дәвам итергә кирәк һәм сәхнә синеке дигән шундый нәтиҗәләр бирә күңелеңә, шулай бит? Әлбәттә, әлбәттә. Ошондай алкышлардан һуң, тамашачыларның алкышыннан һуң э, тагы ла эшләйһе, тагы ла иҗат итәһе килә. Э, менә әйтеп үткәнчә, яңа йырлар, Алла бирһә, туасак һәм дә инде концертларда үземнең яраткан тамашачымды, тамашачыларны көтеп калам. Туган тел телеканалыбыз, котлыйбыз сине яңа концертлар сезоны ачылышы концертың белән! Ура! Котлайбыз! Хәерле кичләр беренчедән, Иркә. Хәерле кичләр, исәнмесез. Беренчедән, э, мөмкин булса, мин сезгә әйтер идем, сезнең яңа стилегыз сезгә шулхәтле килешле. Шундый чәчегезне менә шушындый матур иттереп икенче формага кертүегез нык килешә, Иркә. Стилистлар киңәш иттеме, үзегез шундый карар кабул иттегезме? Быелны шул ук әлеге дә баягы Айсылу заставила стилистлар белән эшләргә һәм инде быелгы күлмәкләр Луиза Скипина ярдәмендә тегелде. Айсылуның бөтен әйткәннәрен тыңлап барасызмы, Иркә? Киңәшләренә колак саласызмы, Гөл? 70 процентын. Һәм инде сынагансыз. Әгәр аны тыңласам, мин бөтенләй яшьләр образына күчеп бетеп, бик күп гел дәрте генә җырлар җырлар идем. Айсылуның дәрт ташып тора, аның яшьлеге бар, матур, саф яшьлеге бар. Ә минем күңелемдә әле барыбер минем үткән гомерем бар. Все-таки яшем бар, опытым бар, тормыш тәҗрибәсе бар. Шуңа күрә үземчә дә эшләргә кирәк дигән фикердә мин. Өзелебләр төште каралматай, Ятимләнеп калды алмагач. Өзелә бит инде үзәкәем, Ялгызлыктан дәва булмагач. Иркә күреп торабыз, стилегез, образларыгыз гына яңарып калмаган, ә командагыз да барысы да алышынган шикелле быел, әй бит? Юк, барысы да алышынмады. Биюче егетләрем яңалар. Биктимерем белән Александрым, алар инде 4 елдан артык минем белән, шуңа күрә әле калганнары кайтарып җибәрдек. Без Башкортстанда булдык, кичә Кырмыскалыда булдык, концертыбыз булды. Һәм инде бүген менә Уфада бишәү-алтау гына калып, бу концертка калдык. Бик зур рәхмәт. Без инде һәрвакыт сезне үзебезнең проектларда күрергә шатбыз. Менә яңа бар да яңалыклар керткәнсез программагызга. Иң кыены яңа программа төзегәндә Иркә нәрсәсе менә авыр? Репертуар сайлаумы, костюмнар өстендә эшләүме, әллә менә кешеләр сайлап группаны туплаумы? Авыр дип әйтергә ярамыйдыр дигән фикердә мин, ни генә булмасын, бу безнең яраткан эшебез. Яраткан эш турында авырлык бар дип әйтергә ярамый. Ни генә булмасын, җыр мәсьәләсенә килгәндә хәзер тәҗрибә бар. Аларны алай ук авыр түгел сайларга, тамашачыга нәрсә кирәклеген мин инде якынча беләм. Егетләремә килгәндә, аларны да тотырга теге авыр дип әйтеп булмый, чөнки без бик бердәм, бер-беребезне аңлап эшлибез. Программада необычныйрак дип әйтим әле, номерлар бар. Әлегә әлегә теге миңа җиңел үк бирелеп бетми. Әз генә генә миңа шомартырга кирәк, үземнең өстемдә эшләргә кирәк. Бары тик үзем өстендә эшләү күбрәк эшләргә кирәк. Мин инде дәвам итәм үземнең өстемдә эшләвемне. Шул ук хәрәкәтләр, биюләр буенча э, үземне яңарак яктан хәзер күрсәтәсем килә тамашачыга. Тиз, тиз э, теге резко барам дип әйтмим. Әкрен, әкрен генә, ипләп кенә э, ниндидер бер яңалык алып килергә өмет бар. Рамил Шарапов әлегесе мизгелләрдә залны шау-гөр китереп кыздыра. Эх, Рамил, рәхмәт сиңа. Матур шакмаклы костюмыңа хәтле килешеп тора. Һәрвакыт үзенчәлекле, зәвыклы, безнең яраткан Рамилебез. Ушыңа кил, әйдә, әйдә, башта ушыңа кил, әйдә. Менә без бит, дуслар, нәкъ сезгә сез яраткан кадрларны күрсәтәбез. Артист кыздырып, хәле бетеп, сәхнәгә, сәхнәнең артына килеп чыга һәм без шул мизгелдә аны тотып та алабыз. Менә бик кыендыр ул, әйме? Нәрсә кыен? Нәрсә кыен? Чыгыштан соң тагын сиңа шул ук мизгелдә интервью бирә башларга, Рамил. Бар инде, бар, мин бик шатмын. Уфа һәрвакыттагыча җылы, рәхәт. Инде халык күңеленә хуш килгәнбез дип ышанып калабыз. Костюмың гына ни тора бит инде, Рамил. Ой, үзе якты менә бу сары төс. Кояш кебек балкып торасың. Әйтмә син авыр сүз. Шахматмы, ниме, нәрсә? Шашканда, шахматта шундый нәрсә уйныйлар бит инде. Икесен бергә уйнап була монда. Ой. Теге җитеп бетмәде, ләкин шулай булып калырга тиеш тә, тәмле булып калырга кирәк. Тагы да, тагы да, тагы да чыгышын дәвам итәсе килгәндер. Шулай итәсе килә. Ә тормышта бер дә и түгел ул Рамил. Ул бик җитди, бик Бик зур рәхмәт. Бик усал, усал да белә буласың. Ә мин син, син миңа рәхмәтләр укыйсың, ә мин син әле монда бик җитди дә була белә ул, усаллыгы да бар аның дип сөйләп торам тагын. Хи, Алланың рәхмәте яусын. Иң мөһиме, Башкортстанмы, Татарстанмы, дуслык күперебез зур булсын, бергә булсын, бердәм булыйк. Ике республика дус тату яшәргә насыйп булсын. Дөньяларыбыз тыныч булсын. Амин, шулай булсын. Звездочка в стакане, пьяная, хмельная, до друзей ладони на плечах. Я скажу спасибо, братцы, громких слов не знаю. Ни в защите, ни силен в речах. Хөрмәтле дуслар, шәхсән үземнең нык итеп яраткан, сезнең дә белеп торам, яраткан артисты, композитор, Башкортстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе Урал Рашитов сезнең каршыгызда. Хәлләрегез ничек, Урал абый? Аллага шөкер, рәхмәт. Хәлләр әйбәт. Күптәннән күргән юк сезне, Урал Камил улы. Нинди яңалыкларыгыз бар? Менә яңа сезон башланды. Сездә нинди яңа проектлар көтелә? Проектлар җитәрлек, студиядә бикләнеп эшлим дә эшлим инде шулай. Сез инде хәзер ниндидер үзегезнең күптән иҗат иткән җырларыгызга яңа сулыш биреп, бик популяр артистлар белән эшли башладыгыз. Элвин Грей белән бик уңышлы проектларыгыз. Шулай бит? Әйе, мин кеше артыннан болай йөрегән юк, җырларымны алыгыз әле дип, алар үзләре ошатып, алып, ничектер яшьләрчә үзгәрт, яңартып башкаралар, ә миңа инде шатлык. Җырлар бит үз балаң кебек, өсте бөтен микән, тамагы тук микән дип переживаешь же. Җыр. Ә менә яңа җырлар иҗат итүе сезгә ничек әле? Менә җиңел биреләме? Ну, җиңел бирелә, дөресен әйткәндә, җиңел дип инде аны илһамны көтеп утырмаска, утырасың да эшлисең. Беренче 5 минут эшлисе бик бармый. 10 минут үткәч уже кереп китәсең эшкә. Ярты сәгатьтән уже не оторвешь. Без әле сездән мега хитлар көтеп калабыз, Урал Камил улы. Мин ышанам, алар булыр дип, чөнки сез бик нык талантлы кеше. Урал Камил улы Рашитов сезнең каршыгызда булды. Туган тел, котлыйбыз сине яңа концертлар сезоны ачылышың белән. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России знамя. Хөрмәтле дуслар, сәхнәбездә безнең Татарстан дәүләт камера хоры чыгышын бүләк итә. Инде тамашачылар әлбәттә басып, бу җырны тыңлап көчле алкышлар белән куәтлиләр. Россия, Россия, в этом слове огонь и сила, в этом слове победы пламя, поднимаем России Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда беренче тапкыр бу безнең сезон ачылышындагы концертның вакыйгасы дип әйтер идем инде. Татарстан Республикасының дәүләт камера хорының җитәкчесе үзе Миләүшә Таминдарова сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр сезгә. Сез дуслар. Без чиксез шатбыз сезне, сезнең төркемегезне күрергә. Әле менә шундый менә дәррәү итеп йөрисез сәхнә артында даими. Ул сәхнәдә күпме энергетика, көчлелек бүләк иттегез сез. Гомумән, э, үзегез нинди хисләр кичердегез? Менә безнең Башкортостан Республикасында беренче тапкыр тагын кабатлап әйтәм, э, концерт менә чыгышыгыз белән. Ну, во-первых, я благодарна невероятно вашей теплейшей просто публике. Вы знаете, э, ну, я такого приема, чтобы трехчасовой огромный концерт, и публика настолько битараф тугель. Понимаете, неравнодушная, какая-то такая э, озаренная, с горящими глазами. Ну вот когда так любят татарскую музыку, мне кажется, что башкирский и татарский народ больше всех на свете музыку любит. Мне почему-то так кажется, потому что такой, мне кажется, длинноты концерты выдерживаем только мы и любим только мы. Ну, слава Аллаху, что мы можем, понимаете, приехать и вот так быть востребованы. Ведь так э, счастливо на душе у артиста, когда ты понимаешь, что его здесь ждут, что его здесь ждут люди поэзии, люди прекрасного татарского языка, башкирского языка, языков Тукая, Дартменда, языков такой красоты и музыкальной поэтичности невероятной. Очень хороший вы праздник, ребят, придумали. Я вас просто искренне поздравляю. Я очень апологет музыкальности языка, а, понимания законов его фонетики, законов глубокой фонетики, орфоэпии татарского языка. Может быть, я, конечно, не сильна, вот так как вы не могу, татарча шундый матур итеп сөйләшергә. Ә мин сезнең кебек җырлый белмим. Я это восполняю тем, что я учу людей по-татарски говорить. Понимаете, это вот такой, для русских людей ведь тоже нужно открывать красоту татарского языка. Вот у меня такая вот миссия вот на сегодняшний день. Сез кеше буларак та бик соклангыч ханым һәм инде иҗат яклап та шундый көчле тавышлы э, безнең яраткан хорыбызның җитәкчесе бит инде сез. Шуңа күрә без безнең өчен Туган тел телеканалы өчен бу чынлап та үсеш, дәрәҗә, безнең тамашада сезнең чыгышыгызны шулай күрү, тою. Киләсе проектларда әле без сезнең белән очрашырбыз дигән ышанычта калабыз. Очрашырбыз непременно, потому что у нас будет концерт еще сольный впереди. Так что көтәбез без сезне. Яраткан Башкортостан! Туган тел телеканалының яңа концертлар сезоны ачылышына багышланган концертыбыз шаулап, гөрләп, дәртле булып, әлбәттә, тамамланды. Тамамлыйсы килмәсә дә, дуслар, чөнки тамашачыларның әле чыгып китәсе килми. Бүген һәрбер җырчының чыгышы үзенә күрә бер дәртле энергетика белән үрелеп барды. Һәрвакыттагыча, Туган тел безнең иң яхшы җырчыларны һәм аларның иң яхшы сыйфатлы җырларын, клипларын гына сезгә тәкъдим итә. Һәм инде мин дә Туган тел телеканалының Сер төпкән тапшыруының авторы һәм алып баручы сезнең белән саубуллашам, дусларым. Матур, үземнең яраткан, сезнең яраткан артистларыгыз белән сезне якыннанрак таныштыруны мин бу ел дәвамында да иншаллаһ сезгә бүләк итермен. Зур теләк һәм мәхәббәт белән. Роза Хәйруллина, сезне дә һәммәгезне яратып, хөрмәт итеп, саубуллашам.